Тапшыруның алдагы котлау сәламен без Николаевка районы Татар Сайман авылына юллыйбыз. Бүген үзенең 70 яшьлек юбилейлы туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Тюкаева Рәйсә Сунатовна каршылый. Онтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны балалары Гүзәл, Эльмира, Элина, апасы Рушания, сеңелләре Рәшидә, Факия, энеләре Сөләйман, Равил гаиләләре белән котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Кадерледән кадерле, газизлардан да газиз булган сөекле кешебез. Син дөньяда иң гадел, тәртипле, акыллы, туганчыл, саф күңелле кешеләрнең берседер. Газизыбыз безнең, син бөтен гомереңне, бөтен җан җылыңны безгә, балаларыңа багышладың. Әтиебез 1993 елда якты дөньяны ташлап китте. Авыр заманнарда бер ялгызың калсаң да сынмадың, сыгылмадың. Безне тормыш сөйшән, тырыш, белемле итеп үстердең. Синдәге күңел сабырлыгына таң калырлык. Безне кеше булсыннар дип үстергән йокысыз төннәрең. Безгә кылган изгелекләрең өчен бүген синең алда баш иябез. Тәүлекнең кайсы гына вакытында кайтсак та, синең табының һәр чак әзер, йөзең ачык. Сердәшебез дә, төпле киңәшчебез дә, авыр чакларда кышып юатучыбыз да син, кадерле әниебез. Йортыбыз күге һәр чак аяз, кояшлы. Аның нигезенә, һәрбер почмагына синең күңел сафлыгы, күркәмлеге сеңгән. Кайларга гына китсәк тә без туган йортыбызны сагынып, ышып кайтабыз. Чөнки анда син безне сагынып китәсең. Рәхмәт сиңа, әниебез. Иман нуры тулган күңелеңә җан рәхәте, җан тынычлыгы табып, киләчәктә дә без балаларыңа хәер-фатихаңны биреп яшәсәң иде. Әниебез гомере буе кайна-кайнатасы белән бергә, картайган көннәрендә аларны тәрбияләп соңгы юлга да озатты. Күпме генә авыр булса да ул бер кайчан да зарланмады. Әнкәйнең түзем булуына таң калырлык. Аның авырткан җире булса да ул чыдам булып авыртмый ди. Сыкланабыз да сиңа, әнкәй, горурланабыз да синең белән. Яшәү дәртең алдада сүнмәсен. Без баланыкларың өчен мең яшә. Без бәхетле бүген, бик бәхетле. Әниебез бар үрнәк алырлык. Ялгыз яшәүләре җиңел түгел. Бирсен Раббым көч һәм сабырлык. Куанычлар гына алып килсен 70 яшең, олы бәйрәмең. Сиңа бүген бүләк итәбез без барлык яхшылыклар бәйләмен. Кешелекле, сабыр, түземле син, мәрхәмәтле дуска, туганга, туганнарның барысы сине хөрмәт итә, киң күңелле кеше булганга. Еллар үтә диеп борчылма син, еллар үтү бер ни түгел ул. Сау-сәламәт булып озак яшәү, үзе бәхет, үзе шатлык ул. Әни, Ходай сиңа тыныч тормыш бирсен, балалардан күрсен игелек, халал кешең белән гомер иттең. Бәхетләрең булсын гомерлек. Хөрмәтле Рәйсә Сунатовна, баланыкларыгыз юллаган бар теләкләргә дә ихлас күңелдән кушылабыз һәм бары сезнең хөрмәткә матур җыр юллыйбыз. Рәхәтләнеп тыңлагыз. Туганы көнең белән котлап сиңа, бүләк итәм аяз күк йөзен. Зәңгәре күктә шибәм синең өчен, янып торган җиткән йолдызың. Киләчәгең матур күркәм булсын, очрамасын сиңа иртәләр. Ак бәхетләр генә алып килсен, алсу таңдан нурлы иртәләр. Киләчәгең матур күркәм булсын, очрамасын сиңа иртәләр. Ак бәхетләр генә алып килсен, алсу таңдан нурлы иртәләр. Бар
Kanatın bilen söylep yaşa, örnek bulsun tırmış yolağız. Tigizlikte günler geçiririz, sağ selamet güne bulağız. Kileşegin matır kurken bulsun, aşıramasın sina girdeler. Ak bəxtlərini alıp gelsin, alı sultandan nurlu irteler. Altın jipke tizgen garabedey, tizilip tıra ötken yılların. Tuğanı kının bilen katlaymalı, alsın bulsun gımır yolların. Kileşegin matır kurken bulsun, aşıramasın sina girdeler. Ak bəxtlərini alıp gelsin, alı sultandan nurlu irteler. Kileşegin matır kurken bulsun, aşıramasın sina girdeler. Ak bəxtlərini alıp gelsin, alı sultandan nurlu irteler. Ak bəxtlərini alıp gelsin, alı sultandan nurlu irteler. Alı sultandan nurlu irteler.